Анда мен сізге көрсеттім. Бір қайыршы кіші тігі шөп шар арасында нәрседер іздеп еді. Садақа бердім. Башта аласы келмеді. Тек мен айтам, орақы, хамыр ішімліктерге шығарма дегенім. Жоқ, бізде де посты. Орыста пост басылған екен, православ дініндегі христианларда. Шуңа көре менің таныштығы Крашын қызы таныш бір кише түшіме кірген екен. Шол шекілі. Енді шол ауылдағы Крашынға үйленген менің сыныпташта бүгін түшіме кірген дегендер. Ол бет енді уақытында біз ауылда бек үйленішмейлер, бек сирек ел. Міне мен неше ел арасында тек есімді бала шақтан әлі қайдан келген бір Бекташев деген ме, қатыны Маржа, православ дініне өзі татар екен. Мен неше елді орында білмедім. Су бойында бізде кәже баға дейлер. Шол уақытта күту. Әтейін күту ме деп сұраған. Мен аптырап кеттім. Айтам, ол орыс яғында тұрғаш тігінде ауылынан Новостройка деп атаған орысшалар сөйлешкеш. Малайы Валера деген қатыны Маржа. Шуна көре мен аны орыстан десем, ол татар болып шықты. Әлі менен да көбірек саф татар тілін біле екен. Міне мен білмеген едім. Ол әти марқұм айтты. Ол де күту татарша дұрыс. Бізде қазақша сөйлейміз. Мал бағамы шылай деп айта бізде хатта. Шуна көре біраз үйрендім аның арқасында күту екен деп. Бізде чүнки ата-бабаларымыз көптен келген, анда ашлық еллар арасында қырылған бек көп халық. Әлі йортларынан орнына ізлері қалған шықырлар. Татар ауылының татар шеті яғы күн яғына ел тұтсаң, көл бойында шықырлар гіл. Шында біздің ауылдашылар, біздің татар яғынан бір үліші орыс, бірсі қазақ, бірсі татар, шулар қанмәсі шөпшарыны шығарып, шында шықырларға түгелер еді. Шунасы енді тағы шул тігі ашлық еларына қырылғандар бегірек. Шунасы екіншіден енді менің әтейінің сіңлесін малайы алған еді, бір оқытушыны ансы болды. Ол арақыға башын салып, бір уақытта барсам, нәрседер бір іш қошқанлар, барсам, анда ауылының бір пияншук көрші татар егіті есіріп, шында коридор дейлер, нәрсе, шында маташып шында ята қатта, нәрседер, анын ері yok. Менің екі туған абайым енді. Аны бабай уақытында ол өскен шақта бабай яратмайдыр, аррам деп есімін айтадыр, калушыма сиіп кеткен деп ғұмыр бойына. Шынасын неше айылар озғаш, алар бірге өскенлер. Менің бір туған абайым білен. Бірсі Одесс ағалы барып, шында милицияның зор начальнигі жетекшісі болып ішледі неше айылда өрінде. Анарға енді тігі яқмаған енді шынды тұрмыш тәртібі тігі досы болса да болашақта. Екіншісі шын кібік башыны арақа салғаш мәктептен соң әти марқұманы шол үлкен абай білен жіберді Одессаға. Ол анда 9-10 сыныфларын тамамлап, заводта ішлеп, шында кешкі оқып, педагог институтын тамамлады. Бек сәләтлі кіші болып. Айттым бейт әлі, ашлы тоқлы ерген, әлі 17, әлі 18 неше посылка жіберген ол шуннан китаплары білен, шул физика хақында, математика хақында. Шулай. Тағы бірсі сұңырақ біз мәктепте оқығанда біздің оқытушыға үйленген еді. Шул тігі. Біздің районнан, Григорьевка ауылынан есімі Людмила деген оқытушыға үйленіп.
Шул сирәк тик анда-санда шул өйләнешкәннәр булды. Мөмкинлекләр булмады, чөнки бездә авылда аны хупламыйлар иде. Менә инде соңыдан инде минем менә мәсәлән сыйныфташым белгә без бер урамда үскән, шулар мәсәлән безнең урамдагы шул егет мен белән бер сыйныфта укыган шул соңыдан керәшнең кызына өйләнде. Менә шулай. Калганнар юк. Ничек ул вакытта телевидение көчле булса да, газетлар мәсәлән пропаганда көчле булса, бөтен бер халык интернет нәрсә дип мәктәптә әйтәләр иде. Теге мин 3-4 җирдә эшләп акча күп килгәч, мин уйлап торган, ник ми әйтәм алар? Миңа өйлән дип бәйләнәләр, турыдан-туры кайсылары әйттем бит берсе. Наянова дигән фамилиясын, ул теге ничә ел узгач, 25 ел узгач очрашкан ик, суны хатта мен кешеләргә сөйләдем. Ярамый бит, килешми бит анарга бәйләнергә, үзе кыю. Анда ул башта кыю булгач, соңыдан ниди кыя була инде ул? Сине шанга да сокмый инде ул. Аны берсе әйтте. Безнең бергә уккан курстагы малай, бик кызу кеше, үткен шулай дип. Урыс әйтә резкий дип. Инде шундый булды. Ул зифа буйлы, кара чәчле, ул вакытта теге кеше сабый керә бит мәктәпкә имеш. Кибеткә керә сабый. Анда тәмле ризыклар, төрле төсе. Ул шул төсенә карый да, менә ошады дип елый башлый, анисенә алып бир әле. Ну, анасы хата эшләсә дә шунда баласын сүз тыңлап, ул инде яри. Анда бик файдалы да түгел, зыянны китерәдер. Буяудан ясаган шикар бал, әлләрсә бал түгел инде, әлләрсә шикарлы баллы нәрсәләр кушкан. Шундый бер тәмле нәрсәне, тәмнүшке дип әйтәләр татарча инде бездә хәзер. Шуны ала. Анда инде ничек инде хатасы зур түгел инде. Бу менә яшь чагында баш әйләнеп, менә шушындый ошады миңа, шушындый ошады дип безне әти-әни башта әйтеп куйды. Үз динегез дип. Милләтне әйтмәделәр. Хатта Африкадан да булса үз динегез булсын дип. Шуңа күрә ул мин инде бу хакта артык сөйлисем килми, тик нәрсә әйтәс килә, ул менә бездә ул шул теге вакытында бик көчле булгандыр, бәлки ата-аналарыбыз, ул теге тарихи шундый вакыйга инде электән килгәннәр алар, сәүдәгәрләр булган, әмма бик сирәк ул вакытта бигрәк тә булмагандыр. Бездә татар халкында булган, минемчә, чөнки без редакция белән гомумән һәммәбез барган идек Алабуга шәһәрендә, анда үзе музей мөдире, мин татарча фамилиясе ничек, Руденко дигән шундый кемгәдер кияүгә чыккан. Менә шул музейда безне йөрткән иде. Карасам, Стахеевлар, анда байлар, теге шәҗәрә бар бит, древо генеалогический дигән. Шуны карасам, татар, мусулман булып чыкты берсе киленнәре. Анда булган инде, чөнки мин вакытында әйткән идем. Теге безнең 89 елны манара куйдылар. Иң беренче зур мәчеткә, соңнан инде тагы вакыйга булды, бик тантаналар, тантанага 21 гарәп илләреннән килгәннәр иде кунаклар. Соңдан мин аңладым, ишеттем. Ул вакытта хатта Америка Кушма Штатыннан килгән бер кеше сөйләгән иде миңа. Ул бер шул теге сәүдәгәрнең малайы гашык булган, шул үзәк урамында байлар торган инде. Мин элек уйлаганым, гел урыслар юк, татарда яшәгән икән. Анда бер күршегә кыз килсә, электә инде беләсез бит, менә янында тора кыз белән ул. Нинди шибәр булса да, ул инде игътибар итми. Инде ул бер авылга шул вакытта бер кеше килсә, инде кунак кызы дип атыйлар инде, шул кунак кызы. Анда инде һәммәсе игътибар итә, гашык була. Ул ничектер шунсы сәер инде. Шул килгән бу егет татарча белми. Менә кеше килә дә каршыма. Урысча белми бу егет инде татар сәүдәгәрнең малайы.
шуктыгы маржа инде кызы ул бәлләнҗе нинди нәрсә дип әйтәләр инде. Урысча священнослужитель, изги хезмәткәр дип, хезмәтче дип әйтергә белмим инде. Кызганычка каршы мен аны кулланмаганга күрә ул сүзне белмим инде дөресен. Шул икәүләр кавышасы килә, кушыласы килә, очрашасы килә, әңгәмәләшә килә. Шуны бездә шул теге элеватор тау дигән анда бер бистә, шул бистәдә бер хатын кыз булган, яшь кыз инде ул вакытта. Ничә бер 20-дан чыкканмы, ничә яшьтән белмим, кызганычка каршы. Аның кичкенә сеңлесе булды. Шуңа чакырганнар, менә без очрашып, сөйләшеп утырганда тәрҗемә әйтерсең дип. Күрдегез бу хатта. Бу атасы малайның теге сәүдәгәр, әле сәүдә эшләп киткән, әле хаҗга дигәннәр. Шундай киткән инде. Бу кайтуга булар инде өйләнештәп ничек өлгергәннәр, белмим, мен аны төрлесе шул аңладым инде. Чөнки ул әйткәннәр бит инде теге динен үзгәртеп, теге булай бит генә дингә, безнең дингә кирип булмый, ул диннән чыгып. Анда үзләренең теге ниләре, дин әһелләре рөхсәт бирмәгән. Шуңа күрә ул алганда инде нигә императрица Александра бар бит, Николай II патшаның хатынына язып җибәргән. Ул беләсез бит инде мәгълүм ки дип әйтәләр. Ул вакытында Николайга чыкканда әллә нинди дип атылар анда, католичкамы, кемме булган иде шул, бу православ диненә кергән. Шуңа күрә инде, шуңа күрә бәлки рөхсәт биргәндер ул. Моңа хат җибәргәннәр, бу хатка җавап биргән, рөхсәт биргән. Шуңа күрә бу кыз динен үзгәрткән. Анда инде үзенчәлекләрен сөйләсәң, бераз миңа әйтерләр, син катырып җибәрәсең дип. Чөнки ул китапта да бар шул теге тарихны язганнар, вакыйганы. Әмма хәзер беләсезме, артык ничектер сөйләргә дә ярамый. Ничек кабул итерләр белмисең. Шуңа күрә кыскача шул инде рөхсәт биргәннәр, ул чыккан нигә. Анда төрлесе әңгәмә инде сөйләгәннәрме, менә шул дин китабына үзеңнең басырсың, юк, мин басмыйм дигән. Мин Коръан китабында инанам, ышанамын. Әмма менә әйтмим, шулай дип риза булган инде, шуңа кияүгә чыгып киткән. Моны әтисе кайткан инде, аптырап калган инде. Тегенең әтисе күрше шәһәрдә бур дин әһеле булган инде, шул православ диненә хезмәт иткән. Шуны белгәннәр дә монда шул Казан губерниясендә нәрсә тетмә-тетен, нәрсә инде шул тавышланганнар да, ахырында шул теге әтисе бу монда кыз бит килгән, әтисенең бер туганны килгән кунакка. Шуңа күрә аны бик кысмаганнар бәлки. Шуны диндәге дәрәҗә, сан инде, шунардан төшергәннәр. Инде бүтән дин әһелләре үчен алганнар инде, шундый хәл булган. Шул теге Америкадан бу кыз кичкенә апасына инде иптәш булып барган. Тегеләр сөйләшеп утырганда, кыз түгел инде, хатын кыз түгел, кыз инде ул булган, теге өлкәнрәк апасы. Менә машиналар, сүземне тик бүлеп куям инде үзем. Машина каршыма шауып килә менә. Нәрсә кытырнып бара, менә үз әҗәлен эзлиме, кытырнып бара, бигрәк менә кар баскан, бигрәк инде машина хуҗалары әйтерсең бер урыс әйтә бит, Бог за борду схватил. Шул кебек кыланганнары инде менә. Әзрәк бит игътибар белән йөрергә була менә. Вот шул инде аны сеңлесе бергә алып барган, кичкенә генә сабый сеңлесен, тегедә шунда тыңлап утырган. Апасы теге тәрҗемә иткән. Шуңа күрә шул мәллә шул Америкадан хатта килгән, әле теге өйләнешкән, никахлашканнар, шуларның баласымы Америкадан килгән. Кайдандыр белгәннәр. Менә шәһәрдә мәчеткә манара куялар, шуны тантана, бәлки вакытта матбугатта таралгандыр шундый хәбәр. Бәлки шуңа күрә килгәндер инде ул. Менә шундый хәл булган. Шул вакытта да булган инде хәл.
Инде хәзер дә инде әллә инде нәрсә дип әйтергә инде айырма торган шундый вакыйга түгел инде ул. Менә безнең авылда шул әйтәсем килә берсе казакка чыккан. Безнең авылда шундый нәрсә инде күренешләр бар. Нәрсә дип әйтергә вакыйга булды. Ул марҗа чыккан казакка ислам дин буенча өйләндергәннәрме, белмим аны. Ашынасы никтер яшь чагында китеп калган, дөньяны калдырган, аны сөйләгәннәр, сәбәбе шул имеш. Анасы караганда үз динендә кануннары буенча җирләргә кыйммәт була, шуңа күрә мусулманча ясыгыз дигәннәр дә, шуңа күрә аны мусулман зиратына барып җирләгәннәр. Бер казак мәсәлән, халкыннан бер кеше, ул инде риза булган, ниткән мине ди, православ ниткән. Шуңа күрә безнең мәсәлән нәрсә езни, езни ике туган апам мәсәлән, менә машина кайсы якка барганын белмисең аны. Сез уйламагыз мине тәртип буза дип. Мин кайсы вакытта шул җәяү йөргән кешеләр юлына чыксам, артымнан машина кытыртып акыралар әле, кычкыралар сиңа, ник монда юл бирмисең дип. Шундый менә этлеккә алар нәрсә инде, әверлә инде бит нәрсәләр итте. Аларның эшләре шундый. Кайсы вакытта шәһәрнең иске төбәгендә редакцияны чыгып барсам, артымнан бер дезинфекцион станциядан бер марҗа машинага утырган, акырып мине сүгеп, әлләсе яман сүзләр белән, анда шул кешеләр йөри торган юл, ул булырга тиеш бит һәр чакта да. Шул теге төп юлга чыкмаган, монда акырып сүгеп, мен әйтәм, бигрәк менә шул иркенләп киттеләр инде алар. Без ди ирләр сез түбәнрәк дип әллә саныймы, әллә нәрсәме, әллә шул машинага утырганга күрә үзен югары күрәләрме, белмим ул нигәдер кредит калып. Ярый шуны әйтәс килә. Әле мазак бар бит интернетта. Әбис әйтә, оны кызына әйтә инде. Теләсә кемгә кияүгә чык, тик татар булсын. Нинди милләткә чыксаң да чык, тик татар булсын дип шулай мазаклап әйтәләр бит. Ул менә әйтәс килә. Ничектер тормышта менә хәзер ике якка да ошамыйсың. Әгәр дә фикерең белән уртаклаша башласаң, былай дисәң, теге яктан бәйләнәләр, былай дисәң, бу яктан бәйләнәләр. Тегеләй дисәң, шуңа күрә әйтәс килә, һәр кайсы үзе хуҗа, берәүдән арга әйтә алмый, син ник шулай дип. Әмма әйтәс килә, менә башта мин шул университетта укганда нинди уңган кызлар бар иде. Әмма мен аларга әйтәм, теге мин 3-4 эштә эшләгәч, акча күп тапкач, аны матур егетләргә дә карамыйчы миңа бәйләнәләр. Мен әйтәм, я ислам диненә кер, я телемне өйрән. Икедән берсе. Шуна әйтәм бит, килде Асики районнан 60% татар икән анда. Шунда килде, минем белән йөришкән теге сестра дип йөрткән берсе, мардва кызы шул. Әнисе саф татар телендә сөйләшә. Мин уйлап куйдым, менә вакытта ваимсыз булган, битараф, ваимсыз безнең телгә кызы. Шуңа күрә менә бердә уйламаган кирәк булыр дип. Анасы ничек оста татарча сөйләшә иде. Бит анасына өйләнеп булмый бит инде. Инде тагы булды ике кыз, бер туганнар. Берсе ничектер менәзе йомшаграк иде ул. Зифа буйлы, шундый күреп тора инде кеше йомшак икәнне. Шуны инде аңладым, ялкаурак, аны инде гәүдәсе дә үзгәргән инде, юанайып киткән. Ансы инде мин анарга бик кешене гаеплисем килми. Әмма ул теге шул татар авылынан булган. Шул авылдан булган карамастан ул татарча белми иде. Менәзе йомшак булса да. Апасы бер ел элек килеп урнашкан безнең журналистик факультетына. Анасы ул мәсәлән, апасы ди менә. Тегендә карташылар бит. Менә ул мәсәлән саф татар телендә сөйләшә иде, әмма ул менәзе дә икенчедән инде миңа ул миндән ага игътибар итмәдем.
Чөнки ул инде аңлыйсыз инде не кирәк. Мине бит әти-әни тәрбияләгән. Шуңа күрә без 10 бала үстек. Һәркайсыбыз әти-әнинең сүзеннән чыкмаска тырышадык. Соңдан инде берсе иркәләнеп, төпшеге тәртип бузып, соңдан хатыны белән аешып китте инде улар. Аны тыңлап торса, ул хәзер менә ярамаш. Шуңа күрә мин үзенчәлекләрне сөйләмим инде. Менә җәмәгать мин әйтәс килә, кеше беренчедән безнең хакыбыз юк кысылырга аның эшләренә. Икенчедән ул бәхетле булса, үз эше инде ул. Өченчедән әйтәс килә, ул ата-ана тәрбияләгән гореф-гадәтләр, алар барыбер сакланырга тиеш. Әгәр дә гаилә корамы кеше ата-аналар хөрмәт итеп, ул бит элек булган, мәсәлән, кемнең йортына барып керәсең, теге әйтәләр татарда, кемнең арбасына утырасың, шуның җырын җырлыйсың. Шуңа күрә инде бу да, мәсәлән, минемчә, син бит ул телендә сөйләшәсең, алар да сөйләшергә тиеш. Ничә тапкыр менә булды хәзер катнаш. Нәрсә дип әйтергә? Никахлар менә мине хәзрәт белән чакырганнар иде. Анда да белмим нәрсә булган. Ул теге кеше яшь чагында гашык була, баш әйләнә, шул кешедән башка яши алмыйм дип әйткән. Һәркайсы үзенең тормышына, үзенең язмышына хуҗа дип атыйлар. Без инде хуҗа түгел, ничек язылган кайсы вакытта тормышмы, бигрәк тә шул язмыш мәсәлән. Әмма ул теге син төп таләпләр бар. Аракка башны салмаска, мәсәлән, менә мин уйлап торам, ул теге кешене буза. Менә шул бит кайсы вакытта чыгып китә. Әнә мин видео ерактан төшердем, якын төшермәдем инде. Ничектер аны уңайсызланып. Ул мәсәлән шул шүпчарда маташкан була инде. Алар да бит ул кайдандыр элек ул юнлы кеше булган, әмма ничектер вакыт бара-бара бердә уйламаган ата-анасы менә бу дөрес юлдан чыгып китер дип. Юк, башта кичкенә сабый чакта әнә син тәрәзәдән карыйсың бала бакчасын. Анда һәммәсе инде шундый матур, һәммәсе тәртипле, ни. Әмма бара-бара кеше үзгәрә башлый. Ул бездә һәр кеше үзенең язмышының тимерчесе дип, каждый кузнец своей судьбы дип әйтсә була инде менә. Менә карыйм әле менә чәч алдырырга монда буладыр бәлки. Чәч алырга кирәк бәлки. Яри менә чәч алам да соңдан дәвам итербез бәлки. Хәзер тамамлыйсым килә. Әйтәсем килә, фикерләр белән урташлашсагыз, сез инде кызу язмагыз, чөнки вакытны беләсез нинди. Минемчә, безнең Татарстанда менә ике теллек шул тормышка ашырга тырышабыз. Шуңа күрә минемчә туган телебезне сакларга кирәк, динебезне сакларга кирәк. Ул бит хөкүмәтнең кануннарына каршы чыкмый. Шуңа күрә безнең хакыбыз бар. Хамер эчемлекләрдән үзеңне тотырга тырыш, чөнки без халык хакында менә мин Екатеринбург шәһәрендә сайлауларда ярдәм итәргә барган, хәтта ул вакытта булды. Россель булды. Шунда бүлмәдә утырганда кирде дә алар. Мин аларга Наш дом Урал дигән фирка, ягъни партияның штабында утырганда берсе кирде дә татарны мактый башлады, башкортны мактый башлады. Алар безнең бала егет кызларга караганда тәртипле, арак эчмиләр, тәмәк тартмый, бузылып бирми дип. Мені yüzüm бит ошамаган, бик татар диләр. Татар дип әйтмәс, бер кеше әйтмәс. Шуңа күрә белмичә шулай мактады, миңа бик күңелле булды шул тыңнарга. Шундый җәмәгать, шундый менә югары бәяләргә лаек булыйк. Безнең халкыбыз хакында бит инде сөйлиләр, бүтән милләтләрдә мактап. Таралган халкыбыз хакында шундый дан. Шуңа күрә үзебезнең милләтебез, ата-бабаларыбызның кушкан буенча яшәргә кирәк. Хамер эчемлекләргә башны салмыйча, бузылып йөрмичә, чөнки дөньяда да Алла берсә таралыр. Безнең халкыбызның даны
Шуңа күрә без һәркайсыбыз җаваплы, бүтән халыклар алдында без халкыбызның йөзенә кызыл китертмәскә тиеш. Әйе. Аны бәлки теманы бик бушунды катлаулы тема. Мен газетта эшләгәндә, депутат чагымда да шөгыльләнәдер бу тема белән, әмма мин яза идем аны. Мине баш мөхәррир марҗа булса да, ул мактыйдыр, менә шул теманы дөрес алып барасың дип. Шуңа күрә әйтәсе килә, безнең фикерләребез кемнедер рәнҗетмәскә тиеш. Алар халык арасында душманлык тудырмаска тиеш. Тик менә әйтә бит, һәр кеше үзен анасын яратырга, хөрмәт итәргә хаклы. Аның ни бар? Хакы бар. Шуңа күрә телебез, динебезгә дә шулай карарга тиеш, минемчә. Шун белән тамамлыйсым килә. Игътибар өчен рәхмәт. Исән сау торыгыз.